Әнкарада 14 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 25 ноябрь сишәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган Русия дәүләт башлыгы Владимир Путинга Әнкараның Русия-Украина сугышын гадел һәм даими рәвештә бетерү өчен эшләвен дәвам итәчәген әйтте. Ул телефон сөйләшүендә Төркиянең турыдан-туры сөйләшүләр өчен шартлар тудыруга юнәлгән дипломатик тырышлыкларны дәвам итәргә әзер булуы һәм Кара диңгез ашлык коридорын яңадан җанландыруның тынычлыкка таба мөһим адым булуын ассызыклады. Г20 саммитында чыгыш ясаган Эрдоган Төркиянең глобаль арадашлык ролен ассызыклады һәм Путин белән сөйләшүдән соң АКШ һәм Европа партнерлары белән элемтәгә кереп, югалтуларны туктату юлларын бәяләячәген әйтте. Германияның Сайт газетының яңа анализы Газидәге фәләстинлеләр үлемнәренең элекке фаразлардан күпкә югары булуын күрсәтте. Макс Планк демографик тикшеренү институты галимнәре Израильнең геноцид характерындагы сугышының беренче 2 елында кимендә 100 мең фәләстинленең үтерелүен, уртача фаразның исә 112,069 булуын билгеләде. Исәпләүләр Сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматлары, гаиләләр анкеталары һәм социаль челтәрләрдәге үлем хәбәрләренә нигезләнгән. Гази Сәламәтлек саклау министрлыгы моңа кадәр 67173 үлем очрагын белдергән иде. Сайт бу мәгълүматларның манипуляцияланган булуына бернинди дәлил тапмады. БМО тарафыннан үлем тузагы дип бәяләнгән АКШ һәм Израиль яклавында эшләгән Гази гуманитар ярдәм вакфы 9 ай элек башлаган миссиясын тәмамлады. Төркем 187 миллион ашамлык таратуын алга сөрсә дә, БМО мәгълүматлары кимендә 1760 фәләстиннең ярдәм эзләгәндә күбесенең вакыф пунктлары тирәсендә үтерелүен күрсәтә. Израиль тудырган ачлык сәбәпле 13 августтан 10 октябрьдәге утны туктатуга кадәр тагын да күбрәк ачлык очрагы теркәлгән. Гази гуманитар ярдәм вакфы үзешчәнлеген уңышлы дип атаса да, Берләшкән Милләтләр Оешмасы белгечләре һәм ярдәм оешмалары алар эшчәнлеген сугыш җинаяте дип бәяләп туктатуны һәм ярдәм координациясын яңадан БМОга күчерүне сорадылар. Суданның парамилитар оператив ярдәм көчләре халыкара чакырулардан соң армия белән бәрелешләргә 3 айлык бер яклы гуманитар утны туктату игълан итте. Оператив ярдәм көчләре лидеры Мухаммед Хамдан Дагло бу утны туктатуның ярдәм хезмәткәрләренең имин хәрәкәт итүенә, гуманитар корылмаларны саклауга һәм медицина төркемнәренең ирекле эшләвенә мөмкинлек бирәчәген белдерде. Утны туктатуның үтәлүе Африка берлеге белән Мисыр, Сугуд Гарәбстаны, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре һәм АКШтан торган 4 яклы төркем тарафыннан күзәтеләчәк. Дагло утны туктатуны бәрелешләрне туктатуга таба беренче адым дип атады, әмма Судан армиясе һәм хөкүмәте әлегә бу темага белдерү ясамады. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Израиль армиясы утны туктату килешүен бозуларны арттырып, Газидә үз контролендәге төбәкләрдә йортларны җимерде, артиллерия уты ачты. Анадолу агентлыгына интервью биргән шаһитлар белдергәнчә, армия Гази шәһәренең төньягында урнашкан, хәрби контроль астындагы сары зона эчендә булган Шужаҗия мәхәлләсендә берничә торак йортны шартлаткан. Көньякта исә шаһитлар Израиль артиллериясының сары линия аръягындагы Хан Юнусның көнчыгыш өлешләренә һөҗүм итүен белдергән. Матди зыянның күләме турында җентекле мәгълүмат юк. Гази гражданнар саклану хезмәте мәгълүматларына караганда, дүшәмбе кичендә Гази шәһәренең Ан-Наср бистәсендәге бер йорт эчендә Израиль сугыш коралы шартлау нәтиҗәсендә 2 фәләстинле һәлак булган, берничә кеше яраланган.
Фәләстиннең БМО вәкиле Рият Мансур дүшәмбе көнне Иминлек шурасында ясаган чыгышында 10 октябрьдә утны туктату гамәлгә кергәннән бирле Израиль армиясының Газзада көненә 2 фәләстинле баланы үтерүен һәм яраланучы үлүчеләр санының 1000-гә җитүен әйтте. Газза сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматына караганда, утны туктату башланганнан бирле Израиль армиясе һөҗүмнәре нәтиҗәсендә ким дигәндә 342 фәләстинле үтерелгән, якынча 900 кеше яраланган. 2023 елның октябреннән бирле Израиль армиясе Газзада күбесе хатын-кызлар һәм балалар булган якынча 70 мең кешене үтерде һәм 2 еллык геноцид характерындагы сугышында 170,900-дән артык кешене яралады. Бу сугыш төбәкнең зур өлешен хәрабәгә әйләндерде. АКШ илбашы Дональд Трамп ясалма фәһемне фәнни ачышларны тизләтү өчен куллануга юнәлтелгән Genesis Mission дип аталган милли инициатива карарнамәсен имзалады. Дүшәмбе көнне басылган карарнамәдә ясалма интеллект глобаль технология көндәшлекнең билгеләүче өлкәсе дип бәяләнә һәм АКШның бу ярышта үз урынын саклавы ассызыклана. Карарнама текстында булай диелә: Җөмһүриятебез оешканнан бирле фәнни ачышлар һәм технологик инновациялар Америка үсешенә этәргеч бирде. Шулай ук ил алдында торган кыенлыкларның тарихи милли тырышлык таләп итүе әйтелә. Энергетика министрлыгы җитәкләячәк инициатива милли лаборатория суперкомпьютерларын, куркынычсыз булыт системаларын, ясалма интеллект агентларын, фаразлау модельләрен һәм дөньядагы иң зур федераль дәрәҗәдә тупланган фәнни мәгълүматлар җыелмасына керү мөмкинлеген берләштергән интеграцияләнгән Америка фән һәм куркынычсызлык платформасын булдырачак. Министрлыкның кулланылачак башлангыч мәгълүматлар җыелмаларын һәм ясалма интеллект модели активларын ачыклау өчен 120 көне бар. Министрлыкның 270 көн эчендә платформаның башлангыч оператив сәләтен күрсәтүе көтелә. Словения халкының күпчелеге эвтаназия канунына каршы тавыш бирде. Сайлау комиссиясе белдергәнчә, референдумда катнашучыларның 46,57% канунны яклады. Дәүләт сайлау комиссиясының рәсми булмаган өлешчә нәтиҗәләре күрсәтүенчә, Словениядә 53,3% кеше кайбер үлемчел хасталыгы булганнарны үз-үзенә кул салуына ярдәм итүне канунлаштыруга каршы тавыш биргән. Бу кичкенә Авропа Берлеге әгъзасы илнең парламенты июль аенда канунны кабул иткән иде. Ләкин уңышлы сәясәтче Алис Примс җитәкчелегендәге ватандашлар инициативасы референдум үткәрүне таләп итте. Аның нәтиҗәләре хәлиткеч булачак. Без мөгъҗизага шаһит булабыз. Тормышны ярату үлем культын җиңде дип әйтте Примс тавышларны санаудан соң. Яхшыру өмете калмаган һәм шидап булмастай авырулар белән интегүче балык яшьтәге кешеләргә үләргә булышуны рөхсәт итә торган бу канунны яклаучылар референдумнан алда аның кабул ителүенең кирәксез газапларны җиңеләйтәчәген әйткән иде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Татарстан хәбәрләре. Татарстандагы һәм татар дөньясындагы кайбер вакыйгаларга кыскача күзәтү. Татарстанда 2026 елны бөек татар шагыйре Габдулла Тукайга багышларга тәкъдим ясалды. Аны Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура утырышы барышында Милли шура рәисе Васил Шарихразиев кертте. Тукайыбызга 140 ел безнең тәкъдимне Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та хуплады. Әлеге ел уңаеннан біз башка шәхесләргә дә игътибар итәчәкбез. Барлык булган юбилейларны да билгеләп, төрле чаралар уздырачакбыз дип ассызыклады ул. Милли шура әгъзалары әлеге теләккә бер тавыштан ризалык белдерде һәм хуплады. 2026 елдан башлап Татарлар газеты Русия төбәкләрендәге газетлар өчен махсус кушымта булып Татарлар без бергә дигән исем белән чыга башлаячак. Бу хакта Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура утырышында Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров әйтте. Татар конгрессының төп басма мәгълүмат чыганагы Татарлар газетының ел әйләнәсендә 24 санлы дөнья күрде. Русия һәм чит илдәге 230дан артык татар оешмасына әлеге газет даими рәвештә почта хезмәте белән җибәрелеп тора. 2026 елдан башлап Татарлар газеты Россия төбәкләрендәге газетлар өчен махсус кушымта булып, Татарлар без бергә дигән исем белән чыга башлаячак дип искәртте ул.
Яңа гына рус телендә басылып чыккан Казан тарихи очерклар басмасы киләчәктә татар һәм инглиз телләрендә дә чыгарырга ниятлиләр. Бу хакта Татар-информда басманың презентациясенә багышланган матбугат конференциясендә сәнгать фәннәре кандидаты Татарстан Фәннәр академиясенең Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры Эльмира Калимова әйтте. 1000 еллык Казан турындагы хезмәт әлегә рус телендә дөнья күрде. Киләчәктә татар телендә генә түгел, инглиз телендә дә эшләрбез дип өметләнәбез. Казан мәркәзебез бирегә зур кунаклар күп килә, халыкара форумнар уздырыла. Басма 3 телдә булса уңайлы булыр иде. Кыска вакыт аралыгында 3 телдә үк чыгара алмадык. Монда кергән мәгълүмат бик күп вакыт сарыф итә. Архив материаллары белән эшләү шактый озак, диде Эльмира Галимова. Казан тарихи очерклар китабы 1000 нөсхә тираж белән чыккан. Институт директоры әйтүенчә, киләчәктә беренче максат Казан энциклопедиясын әзерләп чыгару. Бер энциклопедияны эшләү өчен кимендә 2 ел вакыт таләп ителә, дип ассызыклады ул. Башкортстанның Шишмә районы Келәш авылында күрнекле җырчы, башкорт һәм татар эстрадасы легендасы Фәридә Кудашеваның тормышына һәм иҗатына багышланган экспозиция ачылды. Анда Фәридә Кудашева турындагы китаплар, җырлар тупланган дисклар, шулай ук аның шәхси әйберләре, сәхнә күлмәкләре, бизәнү әйберләре урналган. Шәхси архивындагы фотолар да иҗат юлының якты мизгилләре сурәтләнгән. Китапханәдәге ачылыш тантанасы 2 Аккыш Республика музыкаль бәйгесенә багышлангыч бирде. 2 Аккыш исеме Фәридә Кудашева һәм аның тормыш иптәше, композитор һәм музыкант Бәхти Гайсенның Русиянең мәдәни мирасына зур өлеш керткән тугрылыклы иҗат берләшмәсен символлаштыра, диде Шишмә районы башлыгы Ришат Мансуров. Фәридә Кудашева башкорт һәм татар эстрадасының җырчысы, РСФСРның атказанган, Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисткасы, Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Татарстан башкаласыннан күп балалы эшкуар Диләрә Җәләлиева Малайзия башкаласы Куала-Лумпурда узган 40 яшьтән улырак хатын-кызлар өчен оештырыла торган Галәм гүзәле классик 2025 халыкара матурлык конкурсында җиңү яулады. Соңгы 15 елда мин педагогика белән шөгыльләндем. 5 баламны тәрбияләдем, бу өлкәдә фәнни хезмәтләр яздым. Үземнең мәктәпләр һәм балалар бакчалары шелтәрен үстердем. Матурлык бәйгеләре турында фикер башка да килмәде, дип белдерде Диләрә Җәләлиева. Аның искәртүенчә, әлеге җиңү күп балалы әниләргә бөтен нәрсә мөмкин икәнен, карьера һәм шәхси үсешнең ана булу белән ярашуын күрсәтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруны әзерләгәндә Интертат электрон газета, Татар-информ мәгълүмат агентлыгы, Татарстан рәисенең порталы һәм башка рәсми чыганаклардан файдаланылды. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Бүгенге көндә күп илләрдә үстерелгән ангора куянының Әнкарадан бөтен дөньяга таралуын беләсезме? Дөньяда ангора куяны дип аталган Әнкара куяны йомшак һәм озын йонлы куян төре. Бу төр килеп чыккан урын Төркия башкаласы Әнкара һәм ул аннан бөтен дөньяга таралган. Тарихи чыганакларга караганда ангора куянының нәселе 1723 елда Төркиядә юкка чыга. Шул ук чорда Европада, Франциядагы дворяннар арасында иң популяр йорт хайваны ангора куяны була. 1900 еллар башында Америкада таныла.
Гасырлар узгач Германиядә яшәүче Төркия ватандашы аны кабат Төркиягә алып кайткач, ангора куяны туган иленә җиңел яраклаша һәм яңадан үрчетелә башлый. Ангора куянын беренче чиратта йоны өчен, аннары ите һәм күреге өчен үрчетәләр. Ул йон җитештерү өчен үстерелгән бердән-бер куян токымы. Һәр куян елына уртача 1 килограмм йон бирә. Ангора куянының йоны бик җиңел булуга карамастан югары җылылыкны саклый һәм бик йомшак. Бу үзенчәлекләре аркасында ул күбесенчә тукыма, баш киеме, свитер, одеял, балалар киеме һәм чаңгычы киеме җитештерүдә кулланыла. Электромагнит үзлеге аркасында ул ревматизм белән авыручылар өчен җитештерелгән махсус киемнең төп материалы булып тора. Ул шулай ук авиация һәм космик галәм сәнәгатендә дә кулланыла, чөнки тавыш тулкыннарын бик яхшы үткәрми. Ангора куянының алтын бәясендәге йоны сарык йонына караганда 8 тапкыр күбрәк җылылык бирә һәм аллергия да барлыкка китерми. Дөньяда 10 000 тоннага якын куян йоны җитештерелә. Бүгенге көндә ангора йонының төп чыганагы кызганыч төп ватаны Төркия түгел. Дөньяда җитештерүнең 90% Кытайда башкарыла. Көньяк Америка, Австралия һәм Европада да үстерелгән һәм саннары миллионнар тәшкил иткән ангора куяны туган илендә берничә хуҗалыкта гына үрчетелә. Буларны беләсезме? Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trdinla.com интернет сәхифәсе аша Вот-Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.